Исәнмесез? Hayırlı kеш. Ничек соң гаилә тормышы? Ой, Нашла. evet, мен бик ошый. Я тоже шла шкыр. Нәрсә ашый? Нәрсә? Бүтүнөй жүрүш. Bir özüm yoklamıyorum уже. İge kayıtkaç, işten İge kayıtkaç sırası İge kirem. Çünkü ol meni bilen işten kayıta ham. Ama обязательно үйгө кирге керек. Zaten İge kiresi. Çünkü bana kadar men işten kayıtkaç maşinada oturaydım. 2 saat oturaydım. Ölüydüm, silaşaydım, özüm bilen degende. İge kiresim kelmeydi. Hazır, Allah'a şükür. Сез үз фатирыгызда яшисезме? Эй, Банок мыка. Бер-берегездә ошаган сыйфатлар. Сиңа Зөлфирәдән нинди сыйфат ошый һәм киресенчә? Иртен ашарга пишер, ул сыйфатка керәме? конечно, киши иттен ашыгып пишерми. Сыйфатка бәлки характерның сыйфатларына бәлки кирип бетми торган да шулай да иртен торуыма нәрсәдә булса пишереп куя, беренче мезгилдәге мәлдә генәдер дип уйламыйм. Хәер вакытча булачак бит димме? Дип уйла. Аннары бишәрне дидеңме? Юк, бер шәрдән. Bir сыйфат. Сыйфатлар. Аның иң мөһим сыйфат ул түгел, аның ул позитив. Дип уйлый алмаз мәҗлән. Миндә алмаздан нәрсә шуй, миңа ул миңа полностью шуй. Мин идер сыйфат. Bir gene sıfatını aydı. Onun için gene demediler. Niye dedim ben ondan intip kaldırırlar. Bir sene ettiğinde normal. Men bir küp evet sıfatlar. Ул миңа карата һәм минем якын кешеләремә карата бик яхшы мөнәсәбәттә. Шул сыйфаты миңа бик ошый. Алмаз, син менә кайчан аңладың Зөлфирә менә минем кеше, минем юлдашым икәнне? Ул аны миңа аңлатты. Кыш көне урманга алып барып, Yo Anderson'un etkende onlarның иң birinci degende benim әни белән булган сөйләшүләрен күргәннән соң минем башыма килгән уйларның берсе бу. Син, Зөлфирә? Нәтиҗә булды сорау. Алмаз минем тормыш юлдашым. Кайчан аңладым? Кайчан башыма килде? Biz anlattı bitirdim, biz hamada dursun gerektiğinde. Ул просто күннән көн шулай якынаясың, инде алмазны нидер үтеп киткән кызларга да көнләшә башлыйсың. Шундан соң наверное, аңлый башлаганмындыр. Ул минем кешем һәм мин аның белән ни кем не буду делиться. Алмаз, әти-әниләр белән танышу ничегрәк булды? Аның әти-әнисе белән. Әйе. Минем әнинең туган көнендә кайттым. Әнинең туган көненә дип кайттым һәм әйтмичә кайттым да кердем дөресен әйткәндә. Зөлфирә белмәде. Зөлфирә білді. Мин белдем, без аның алдыннан юри генә сөйләшкән идек. Кайта дип. Мин кайтам иртәгә дип әйттем. Мин аңа иртәгә килеп җитте. Мин әйтәм кая килергә, ничек син нәрсә сөйлисең, ул шагыйрь уйладым диде. Нәрсә сөйлисең, килә күрмә, бүрүк, син бәл үтерәм сине. Мине әниләр менә бәл үтерәләр, киләсе булма, йөрүсе булма монда. Дигәндә, безнең һәммән анда җегетләргә өйгә килергә ярамый. Әйтәм, мин торт алдым, чәчәк алдым, миннән башка бер кешем юк монда Казанда дим. Мин синең хезмәттәшең буларак киләм дип килде ул. Шунда мин әниләр белән 14 апрель көнне көндездән. Быел. Кайттым да. Шок хәлендә калдырып бөтен савыш авылын. Шунда калдым да инде мин дөресен әйткәндә. 2 майдан соң калдым бездә. 2 майга юк калдым да дип әйтүем инде. Ул көннән дә калмадым. Мен күңелем белән, җаным белән мин ул авылда калдым. Ана минем гәүдәм генә тегендә монда бәргәләнеп йөрде дә 2 май көнне килеп янда әйләнеп кайттым да. Шулай туры килде, яңгыр ява башлады да, без барасы җиребезгә бара алмыйча мин анда кунып калдым. Мин бабай белән бабай дип тыл мәгънәсендә әйтәм, Зөлфирәнең әтисе белән Альфред абый белән озак итеп, рәхәт итеп сөйләшеп утырдык һәм бергәләшеп сөйләштек. Һәм идәдә теге Зөлфирә белән идәнгә без җәйләп утырып анда караватка сузылып ятыпмы, бөтенебез бергә бер бүлмәдә планнар кырдык, сөйләштек һәм бик кызганыч бу минем бабай белән соңгы беренче һәм соңгы үткәргән кичем булды. Бабай мәрхүм булды. Әнисе белән бүгенге көндә җылы мөнәсәбәтләрдә, әниле улы шикелле кайвакыт Зөлфирә көнләшеп тора. Өйләнешкәннән соң сүзгә килгәнегез бармы? Ну,
Yok, prям сүзгә түгел. Сезгә түгел. Ашыланышу, талашу дигән мизгелләр булганы булды дип әйтмәс идем. Ләкин минем үпкәләп сөйләшмичә йөргән көннәрем бар инде. Бара инде бит. Нәрсәгәдер Мин үпкәләм, аңа үпкәләмим, мин уйлап йөрим. Минем алда барыбер да минем дип сөйләшергә һаман күнегелгән. Программа уйларга кирәк, сәхнәне уйларга кирәк, администраторлык эше, барысы бергә. Күңел төшенкелеге инде. Төшенкелектә түгел, юк, мин аларны уйлап йөрим, мин аны планлаштырып йөрим һәм мин килеп йөри алмыйм өйдә, менә минем хатын бар икән, кая дип менә хәзер хотитим әле дип. Көнә көн саен йөри алмыйм, мен хәтта шулай йөрим. Менә ул көнне шулай булгандыр бәлкем. Ул шундый кеше. Өйдәгесе тышка чыкмый, тыштагысы өйгә керми Зөлфирә. Әйе. Безнең барды яхшы. Әйе, безнең идеальный гөле. Юк, Аллага шөкер. Без только менә шул эш буенча гына. Һәм булмасын иде. Пенсия чыкса. Иштем. Һәм инде соңгы традицион сорау. Дәви көтмисезме әле? Biz bilmiyoruz. Bizim tekşirige vaktimiz yok. Ну пока юк иде монча. Пока тәртиби. Tertip Тәртип demeyinde. түгел инде. Ну, Tertipsizlikle kırmıyor şimdi уже. әлегә юк, әлегә көтмәйек. Хәзер менә покага белмибез. Bugün менә bu тамаша залында birazdan күңел булганы булды. Мин көтәм ахырсы. Ярый, сезгә матур тормыш. Рәхмәт. Матур исән-имин тормыш. Рәхмәт ясин.